Барс Медиа аудио һәм видео кассеталарны күпләп сату буенча Казандагы иң эре компания. Аудио һәм видео кассеталар, компакт һәм DVD дисклар, MP3 һәм MP4 форматлары. Теләсә кайсы мәгълүмат саклау җиһазы һәрвакыт сатуда. Көн саен яңа продукция, татар, рус, чит ил җырлары, караоке, кызыклы кинолар, компьютер уеннары һәм программалар. Үзеңә кирәген сайлап ал. Голубятников урамы 20 А. Бары тик лицензияле дисклар һәм бары тик Барс Медиа складында. Музыкаль композицияләр яздыру, заманча аранжировка, тавышны көйгә кушу, югары сыйфатлы мастеринг, боларның барысын да Барс Медиа Тон студиясендә башкарырга була. Безнең телефон 19 79 79. Рәхим итегез, микрофон кабызга. Кәеф ничек? Начар газета. Аның белән күкәй төреп тә, обой ябыштырып та, хуҗалыкта файдаланып та булмый. Чөнки Кәеф ничекне бөтен кеше яратып укый. Сенсацион хәбәрләр, башкалар казып чыгара алмаган кызыклы мәгълүмат, эксклюзив интервьюлар, көндәлек яңалыкларның каймагы, сканворд, йолдызнамә, мәзәкләр, папарацци күчтәнәче, кызыклы конкурслар бары тик Кәеф ничек газетасында. Кәеф ничек? Яңа карашлы газета. Язылу индексы 00200. Йөз бөтен уннан биш FM. Яхшы кәеф бездән башлана. Татар радиосы. Шушы микән инде ул? Җырларда җырлана торган Мең еллык Казаны кешеләре бик күркәм, әлбәттә, бик күркәм. Салават бер миллионлап кеше яши дигән иде Казанда. Чынлап та миллионлап бер җиргә җыелган монда халык. Әссәламу алейкум. Казанмы бу энекәш? Казанлы. Эй, күпме җирләр йөреп, мондый җылы күркәм тавыш ишеткән юк иде. Ә, карагыз әле, миңа Салават урамы 19 йорт кирәк иде. Белмисезме? Шундамыни? Э, Салават бит мине үзе чакырды. Кил Казанга. Халыкны чәй эчәргә өйрәтәбез, чәйханә ачабыз дигән иде. Ие. Мин бит э, Хабибулла җизнәгез булам. Чәйханәче Хабибулла. Әйе. Э, былай чәй эчәсезме соң, туганнар? Чәй эчкән барлау дисеңме? Тукта әле, менә чәй турында берәр нәрсә беләсез микән? Табышмак әйтеп карыйм әле. Сыек чәйдән кайсы шәһәр күренә? Ә, Мәскәү, вәт молодец. Кара, берсе Владивосток ди. Владивосток күренгән чәй булмый, су була бит инде ул. Аннан соң чәйнең чыбыркысы нәрсә? Шикәр, кара, болар өйрәнеп килгәннәр алдан. Чәй яны, гаилә җаны, эй, беләсез икән. Салават Казан чәй эчми, күбрәк мәй эчә дигән була. Үзе турында әйткән булгандыр инде. Карагыз әле, Салават урамы 19 йортны белә. Нишләп аны күптән әйтмисең? Менә монда икән бит. Кара әле, 19 метр гына калган, килеп җиткәнбез бит. Эй, киттем мин санап. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Start! 0 auf 100 in 2 Sekunden. ...345 km/h. Schumacher. Yo, people, сәлам! Куллар кая, куллар ишетмим! Ой, молодцы! Бүген кич буе барыбыз да танцполда бергәләшеп, җырларбыз, биербез, күңел ачырбыз. Сез ризамы, куллар, ручки ваши! Ой, молодцы! Әгәр дә мин кич буе сезнең күңелләрегезне күтәрү өчен мин диджей! Әгәр сезнең берәр җирегез тирләсә, кычытса, Тоха, Тоха, без тебя не так плохо дисәгез, мин килеп җитәчәкмен, сез ризамы? Айлар буе бер сәхнәдә кем чыгыш ясый, кем? Ишетмим! Бергәләшеп! Салават! Музыкантлар кая, музыкантлар, эй, кызлар! Активно! Танцполда безнең бик кызу булачак. Шуңа күрә киемнәреңне салып ат. Сәхнәдә Салават! Поехали! Балачакта сандугачтай килә иде сайрасы. Мәхәббәтенең иң чибәрен килә иде сайласы. Әлдә истә, әлдә истә балачак хыяллары. Салават күпере кебек күңелем хыяллары. Сандугачым өйрәт мине, өйрәт мине сайрарга. Сайрармын да, җырлармын да иң кадерле дусларга. Сандугачым өйрәт мине, өйрәт мине сайрарга. Сайрармын да, җырлармын да иң кадерле дусларга. Чәчәкле балат чалгымны җырлатам әле кайрап. Сөюемне аңлатырга сандугач булып сайра. Сандугачым сайра, сайра, сайра син арыганчы. Сайра диләр халкым өчен йөрәгең ярылганчы. Сандугачым өйрәт мине, өйрәт мине сайрарга. Сайрармын да, җырлармын да иң кадерле дусларга. Сандугачым өйрәт мине, өйрәт мине сайрарга. Сайрармын да, җырлармын да иң кадерле дусларга. Сандугачым өйрәт мине, өйрәт мине сайрарга. Сайрармын да, җырлармын да иң кадерле дусларга. Сандугачым өйрәт мине, өйрәт мине сайрарга. Сайрармын да, җырлармын да иң кадерле дусларга. Сайрармын да, җырлармын да иң кадерле дусларга. Иң кадерле дусларга. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле казанлылар һәм Казаныбыз кунаклары. Без бүген барыбыз да беренче тапкыр чәйханәгә җыелдык. Чәйләрегез тәмле булсын. Безнең менюда бүген бик күп төрле җырлар, халык җырлары, яңа композиторлар җырлары, иске композиторлар җырларын, иске җырларыбызны яңартып, аш, иске ашларны яңартып ашаган сымак, иске җырларыбызны яңартып җырларыбыз. Әлегесе Роберт Тимербаевның былтыр җырлый башлаган Дусларга дигән җырын менә быел Аллага шөкер ятлап бетердем. Карамыйча гына җырладым. Хәзергесе яңа җыр булыр. Бер искене, бер яңаны, бер искене яхшы алмаштырып барырбыз, сезгә аңлар өчен җиңелрәк булсын диеп. Хәзер мәхәббәт турында җырыбыз башкарабыз. Аның мәхәббәт турында җырының авторы бер генә Альфред Якшимбетов. Яратканнар гына мине аңлар, сагынганнар гына мине аңлар, аерылганнар гына аңлар мине дигән җыры. Альфред Якшимбетов. Данис Хәйруллин. Әттә егет язган җыры. Гомерлеккә диеп сөйдем сине, йөрәк барып сине яратты. Күпме айлы кичләр узды бергә, ә бер көнне синсез таң атты. Уйлама син. Оныткандыр диеп мин яратам сине әле дә. Яратканнар гына аңлар мине, яратканнар керер хәлемә. Авыр икән синсез яшәүләр, Акылымны җуйдым азгына. Сагынам мин айлы кичләремне, Алсу таңнарымны сагынам. Уйлама син сагынмыйдыр диеп мин сагынам сине әле дә. Сагынганнар гына аңлар мине, Сагынганнар керер хәлемә. Исәнмесез? Исәнмесез. Аерылулар авыр була икән, Йөрәгемне өзәм сагыш. Йөрәкләрне нигә кушмадың син, Аердың син безне ник язмыш? Гомерлеккә аерылдык диеп ярсыма син, күңел әрнемә. Аерылганнар гына аңлар мине, Аерылганнар керер хәлемә. Аерылдык диеп ярсыма син, күңел әрнемә. Аерылганнар гына аңлар мине, Аерылганнар керер хәлемә. Аерылганнар керер хәлемә. Ай. Хөрмәтле тамашачылар, бер иске җыр яңартып китерәбез. Бу җыр инде без аны белмим кайчандыр, бер 10 ел микән инде, 7-8 ел микән башкарган идек. Башкортстан ягыннан килгән җыр шулай ук, Стәрле Тамак ягына алып кайткан җыр, иске җыр. Кайтырсың кулларыма, киресенчә, каенауган, каенауган дигән җыр иде бу. Әйдә, Абдулла, включай. Сандугачның күрсәң иде юлга тезелгәннәрен, һичкем белми йөрәгемнең нигә өзелгәннәрен, нигә өзелгәннәрен. Каен ауган, каен ауган, кайтасы юлларыма, әле ятларда булсаң да, кайтырсың кулларыма. Каен ауган, каен ауган, кайтасы юлларыма, әле ятларда булсаң да, кайтырсың кулларыма. Шабыр шабыр яңгыр ява, эх, мин үләннәр булсам, мин үләннәр булыр идем, син бөрлегәннәр булсаң, син бөрлегәннәр булсаң. Каен ауган, каен ауган, кайтасы юлларыма, әле ятларда булсаң да, кайтырсың кулларыма. Сандугачым сизеп Сизәсеңме, талыңны каердылар. Сине талдан, мине ярдан дошманнар аердылар, дошманнар аердылар. Каен ауган, каен ауган, кайтасы юлларыма. Әле ятларда булсам да, кайтырсың кулларыма. Каен ауган, каен ауган, кайтасы юлларыма. Әле ятларда булсам да, кайтырсың кулларыма. Каен ауган, каен ауган, кайтасы юлларыма. Әле ятларда булсам да, кайтырсың кулларыма, кайтырсың кулларыма. Тоха! Тоха! А! Җыр бетте, нишлибез? Бу мине заманча алып бара торган концерт алып баручы конференция диджей Тоха. Давай, эшлә, эшлә мин. Слушай, А? кара әле, әле җырлаган җыр теге Дербышка турындагы җыр, да? Каен ауган, березовый роща. Е, о, Эчеңә тибәрмен. Каен ауган, аның бит бер генә сүзе каен ауган. Мәхәббәт турында ул, дурак. Әй, мне до лампочки, понял? Ярар, үзем алып барам, бар. Ладно. Менә миңа хас булмаган җырларны җырлаганым юк, бик сирәк. Менә бу җырны, әйтик, минем стильдә җырлый торган җыр түгел бу, яшьләр җырлый торганрак җыр инде. Теге нотасы да бик күп түгел, гадирәк җыр. Ну, инде үтерделәр инде, Альфредлар инде бөтенесе җыелып, кызлар шушы җырны җырлады, җырлар бик матур дип. Репетиция вакытында безнең бер 40лап җыр җыелган иде. Шуның менә бүген 20 ничәсен сайлап алдык. Бәлки мин ялгышамдыр, бәлки алар ялгышадыр. Тыңлап карагыз, бу җыр минем стильдә түгел дип уйлыйм инде. Но язучысы сүзләрен матур язган. Рамил Чурагулов, Илгиз Гали. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан дигән. Артларымнан башка йөрмәче син. Мин бит инде сиңа сыуындым. Күк йөзендә сүнгән йолдызлардай йөрәгемнән исемең җуелды. Безнең хисләр инде сүнгән шәмнәр. Кире кабынмасын беләсең. Ә шулай да төнен нигә, нигә төшләремә килеп керәсең? Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан. Сөям диеп башка дәшмәмен. Моңа кадәр синсез яшәгәнмен. Калганында синсез яшәрмен. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан. Сөям диеп башка дәшмәмен. Моңа кадәр синсез яшәгәнмен. Калганында синсез яшәрмен. Еллар үткәч бик нык теләсәк тә, кайтып булмас кире үткәнгә. Кайтып булыр яшьлек язларында, сөйгән кешең өзелеп көткәндә. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан. Сөям диеп башка дәшмәмен. Моңа кадәр синсез яшәгәнмен. Калганында синсез яшәрмен. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан. Сөям диеп башка дәшмәмен. Моңа кадәр синсез яшәгәнмен. Калганында синсез яшәрмен. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан. Йөрмә, йөрмә, йөрмә артларымнан. Менә шундыйрак җыр булды. Кара әле. Нишләп йөрисең соң син? Тукта Өч әле. тапкыр узып киттең бит минем Тукта әле, алдан. тыңлап тор әле. Әгәр дә чын ир-ат булсам, мин бу җырны җырламас идем. Бу бит хатын-кыз җырлый торган җыр. Менә без без яшь чакта, Әйттем мин сезгә. без яшь чакта без кызлар артыннан йөри идек. Әгәр дә ошамасак, йөрмә, йөрмә минем артларымнан ди торган иде кызлар. Хәзер киресенчәмени соң ул? Кызлар егетләр артыннан йөримени соң, ә? Эй, кара әле. Юк, чыктың да бәйләнең. Кем соң син? Нишләп Туктале, йөрисең? туктале. Сәхнәгә рәзме шундый кием кияләр инде. Кара бу ки. Әллә төймәсен дә төймәләмәгән инде. Модасы шундый, төймәләнгән. Әллә Чишнәдән кайттың менә соң син? ә? Юк, нәрсә булган ди. Мода, мода. Заманча киенәбез, заманча, современный бит. Эй, Бу чәйханә. Менә шул современный мода, мода дип бөтен җырларны бозып бетердегез. Җырларның моңы юк хәзер. Баянга җырламыйсыз. Нишләдегез соң сез, ә? Салаватны күрмәдеңме? Юк. Күргәч әйтермен. Ычкынган бу абзый. Башта башта переживать итеп китте мине сүгә башлагач. Танымыйм, берәй-бер танымый. Әллә нишләдең дидем, әллә нишләдегез диме? Менә әллә нишләдегез дигәч, бер җыр искә төшеп китте әле. Бу җырның авторын кем икәнен белмим, гафу үтенәм, алдан ук Башкортстан ягыннан. Менә тагын әллә нишләдем дигән бер җыр җырлыйм әле. Сүзләре инде ирләр өчен түгел. Мужик түгел дип әйтәм. Төзәлгәндер инде дидем, әрнүләрем басылгач, йөрәк ярам чәнчеп куйды, яз бөреләр ачылгач, яз ташкыннары сыман ярсыдылар хисләрем, бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем, яз ташкыннары сыман ярсыдылар хисләрем, бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем. Инде үтте бугай дисәм, бик газаплы көннәрем бар икәненә күздә йоммый үткәрәсе төннәрем. Яз ташкыннары сыман ярсыдылар хисләрем, бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем. Яз ташкыннары кебек ярсыдылар хисләрем, бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем. Сәлам әйтеп җибәргәнсең яз җилләре артыннан, төнге күктә ялгыз булып яннарыңа атылам. Яз ташкыннары сыман ярсыдылар хисләрем, бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем. Яз ташкыннары сыман ярсыдылар хисләрем, бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем. Яз ташкыннары сыман Ярсыдылар хисләре. Бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем. Бер давыллап тынган идем, тагын әллә нишләдем. Тагын әллә нишләдем. Эй, син уйнаганын тыңлап торып, синең батыр уйныйсың икән дип. Алла. Алла. Нишлибез инде хәзер? Исемең ничек? Исемең? Искәндәр? Башың урта мәллә? Әйдә, Искәндәр, әйдә улым. Менә Әфер табиң сиңа хәзер менә корреспонденциясен биреп җибәрә. Матур бит әле үзенә күрә. Бик каты переживать, тирләп чыкты. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү генә шикелле, баскан җирдән ут чыгара, минем пакет шикелле. Нишлисең, хайван? Кешегә чәй эчәсең бит, кеше... Эх! Әй йөрде бу абзый. Әй йөрде. Әнә кешенең күзенә тиргәнсең, кешенең күзенә тиргәнсең, хайван. А! Ник болай чәй ачасың кеше алдына чыгып? Мондый чәйне бит общепит артында гына ясыйлар, кеше алдына чыгып шундый чәй ясый. Слушай, Зәкиш, менә имә элек унау чыгадыр ие. Как менә тугызынчысына килеп җитә, унынчысына чыкмый. Ну, заводта халтур итә башлады, слушай, хәзер. Әй, жарый ул, иртәгә бирмә әле. Слушай. Нәрсә? Әйдә, чәйне күп эчеп булмый аны, аракы түгел ул. Аракы түгел, сүз чыгарма. Бу чәйханә бит бу. Ярар, давай. Слушай, бар бит сине зажигательный бер җыр теге заварка турында. Әй, заварка түгел, моның турында. Нинди? Салкын чәй. Дурак, что ли? Җыры ул шундый. Давай, смочи, а. Аны Зөфәр язган бит похмельдән, салкын чәй дип. Ну, нормально же, давай пой. Вот, самый раз. Иске җыр бит бу. Нормально. Җырлыйм, что ли? Давай. Эй, слушай, җырлыйсы килми. Давай, пой. Да. Өстәлдә ялгыз чынаяк чәе суынып беткән. Ялгыз чәйнең дә тәме юк, эчмәдем синсез иркәм. Гомерем шулай узармы гел, сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янында суынган чәйләр эчеп. Гомерем шулай узармы гел, сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янында суынган чәйләр эчеп. Карале. Чәең суынган бит. Кайнар чәй салып куям да утырам сине көтеп. Чәең суынган бит, хайван, кая йөрисең китеп? Гомерем шулай узармы гел сине генә көтеп. Нәрсә булды ул? Кем өзде? Кара, мин өздем. Кем өзде? Мин. Ник өздең? Туктале, шушы аракы турындагы җырыңны җырламаган булсам, мәңге табасым түгел иде сине, ә? Нишләп? Нишләп аракы булсын, салкын чәй бит ул. Туктале, аракыны мин, әй, салкын чәйне мин аракының кушаматы дип беләм менә. Хәтерлисеңме? Син Салават аракы чыгардың 94 елда. Аннан салкын чәйне җырладың. Менә шуннан соң халык бөтенләй буталып бетте теге. Чәй урынына мәй эчә башлады. Менә халыкны син генә боздың бит, Мин дустым. боздым. Әйе, син генә боздың. Хәзер шул хатаңны дөресләргә тиеш син. Кара әле, мин бит сине ни өчен танымадым? Менә бу кием, нигә кидең син бу киемне? ә? Заманча булсын, современный булсын дип. Чишнәдән кайткан кеше кебек бит син, ә? Нишлисең инде? Йөрә. Син мине таныдыңмы соң? Алла! Алла! Син бит Хабибулла җизни! Әйе шул! Алла! Ассаламу алейкум! Шак таныдым, бөтенләй үзгәрмәгәнсең. Әйе шул. Мин бит сине үзем чакырган идем бит. Шулай шул, ачкан чәйханаң шушымы соң инде? Шушын ачып җибәрдек менә, әллә ни шатланып түгел менә. Менә Салават 19 дип язып бер инсан. Менә матур сөлгеләр элеп куйгансың, әйе. Инсан чакына булган инде, әллә ни түгел, әйе менә. Менә зато менә ак тастымал сымак булсын дип аклар элеп җык. Менә ак җәймәләр элдек, менә ак тифаль алдык. Ак булу бик тә әйбәт булган. Безнең халыкның төсе бит ул, әйе. Без ак белән туабыз, ак белән китәбез. Без чиста кеше, шуңа күрә без курыкмыйбыз актан. Беләсеңме, Салават, әле татар чәйханәсе булырга чүт кенә татар рухы кирәк, беләсеңме? Җитми дә? Әйе, җитми әле. Менә самавыр кирәк, беләсеңме? Бисмиллалы авыз кирәк. Кием кирәктер инде. Әйе, кием кирәк, аннан соң теге Түбәтәй кирәк башыңа, фикерең очып чыгып китмәсен, киресенчә куерсын өчен. Да. Тукта әле. Синең үзеңнең түбәтәй цехың бар түгелме соң? Нишләп ояласың мени үз түбәтәеңне кияргә? Минеке кыйммәт. Шуңа алмыйсыңмыни? Ник? Арзан әйт. Йөрә, менә бит заман, моңа бит түбәтәй киеп булмый бит инде. Шулай шул. Аннан соң шәрә артка ни каеш бәйләгән кебек була. Әллә бу чирлеме? Диджей бу, диджей, бу Тоха, современный бит концерт алып бара. Хәзер бит концертны ул алып бара. Кит инде. Прикольный малай. Нишли соң ул? Тоха! Тоха! А! Менә бер абзый килгән, синең белән танышам ди. Менә. Җизни бу. Бу безнең ни? Җизни! Диджей? Диджей түгел, җизни. Ай Алла. О, дед, это что, светмет, да? Нинди светмет, самавыр ул. Светмет кыздыра итеп, бөтен самавырларны бетердегез. Кешене чәйдән биздердегез. Самавыр бу, самавыр энекәш, самавыр. Э, халыкны аек яшәргә өйрәтә торган милли атрибут. Кемне атрибут? Кемне түгел, нәрсәне? Самавыр ди. Самавыр. Ник кирәк соң ул самавыр? Тифаль бар, тифаль. Тифаль думает о нас, понял? Күренеп тора. Сезнең өчен тифаль уйнагач башы кечкенә калган. Жуа-жуа утырган ул, понял? Батареяң утырган бугай синең. Ул музыка тыңлый, ярата музыка тыңлый. Шулаймы? Кара әле. Үзе урысча музыка тыңлый, үзе татарча концерт алып бара. Мин аның иянәгә килгәнме дигән идем. Юк, юк. Кара әле, дустым, чәйханәне ачабызмы соң? Ачабыз дип вәгъдә иткән идең бит. Менә үзем чакырдым бит, искә төште менә, чакырдым да. Ну, ай малай, бик авыр булмас микән инде. Ну, ачарбыз. Проект алып килдем мин, проект. Су хәлдермештән чәй хәзер үзем чыгарам, давай. Кая күрсәт проектыңны бик кыйммәткә төшерсә. Проект алып килдем бит, менә ике проект. Бер чәйханәгә ике проект ни пычагыма соң ул? Туктале, аның берсе чәйханә, берсе тәһарәтханә проекты. Нишләп тәһарәтханә? Әйе, самавыр белән комган бит алар бер туганнар, дустым. Ну? Әйе, тәһарәтханә ул бик тә мөһим әйбер. Менә Казанда да кунаклар каршыларга э, тәһарәтханәләр бик аз. Аннан соң менә Чаллы юлыннан килдем мин Казанга Зато таба. бездә вокзаллар күп. Э, ни, ниләр күп? Остановкалар күп бездә. Э, Остановкалар. Менә шуннан килгәндә э, тәһарәтханә тоже юк, почти юк. Йөз остановка бар анда, шуны күрмәдеңмени? Әйтәм аны, остановка саен ГАИ басып тора, шуны йомышламасыннар дип басып торалар микән ни соң алар? Кара әле. Кирәкмәсә бар, кирәге юк. Алла, син бит тәһарәт ханаң кафедан зуррак. Ул һәрвакытта зуррак булырга тиеш. Беләсеңме, чәйханәгә кергәнче дә тәһарәтханә керә кеше. Чәйханәдән чыккач та тәһарәтханәгә чыгып керә. Белмим, Менә шуңа дустым, күрә. бу проектың узмаска может, потому что Казанда җир дефицит. Казанның 1000 еллыгына һәрбер кешегә җирне күңелләр булсын дип бер урынны 7 кешегә сатканнар. Шуңа күрә хәзер анда дефицит. Мин аны шулай дип уйладым инде. Менә синең ярдәмгә ышанабыз инде без, Салават. Менә мин алырмын. Әллә ни зур вәгъдә әйтә алмыйм. Менә кара, давай. Тәһарәтханә буенча син йөре. Түбәтәең дә бар, өлкән кеше дип, бәлки сиңа подпись әйтерләр. В общем, лицензия, лицензия кирәк инде. Әй, лицензия кирәк. Лицензия кирәк. Ну, Казанда лицензия алу әллә ни авыр түгел. Әй, регистрационный палатага керәсең дә, иртән документыңны бирәсең. Әй, бер 15 минут чәй, кофе эчеп торганчы, син 15 минутта китереп, матур иттереп төреп китереп, менә сезнең документыгыз дип. Ну, аңа тиклем бер 40 подпись кирәк. 40. 40, әйе, 40 кына. 40 подписьне үтәсең дә, шуннан 40-нчысы тагын беренчегә җибәрә. Тагын бер круг бирәсең дә, менә 80 подпись була. Шул белән эштең дә бетә. Ярар, давай, тәһарәтханә белән син йөре. Монысына менә кафесына үз өстемә алам. Ярар, рәхмәт. Миңа бер ярдәмче кирәк только. Ярдәмче? Әйе, ярдәмче булса әйбәт булыр иде. Эй, ярдәмчеләр бик аз инде бездә. Менә шушыны әйтеп карасам гына инде. Таха! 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 Ай! Мин китәм, менә, менә шушы абзый миңа. Лицензия алырга кушты. Үзем, үзем йөрим лицензия артыннан. Син бүгеннән шушы абзыйның, җиздинең диджей буласың. Ай, җиздинең помощнигы, ярдәмчесе буласың. Давай. Ладно, Ни всё, әйтсә понял. тыңла, әме? Олы Ладно. кешене тыңла, олы кешене тыңларга өйрән. Мин Рәхмәт, киттем Салават, лицензия рәхмәт. артыннан. Тукта әле, исемең кем булды? Тоха. Тоха. Ай-яй-яй, моның белән будет очень плохо. Таһирдыр инде синең исемең. Таһирҗан, Таһирҗан буласың син. Ага. Таһирҗан, беләсеңме, безнең төп бурыч Казан халкын, татар халкын чәй эчәргә өндәү, чәй эчәргә өйрәтү. Без аракыга каршы көрәш ачачакбыз. Безнең аракы беренче номерлы дошман булачак. Без аны юк ичә, юк итәчәкбез. Бетерәбез без аны. Эчеп. Нинди эчеп? Авызыңа да алма ул сүзне. Беләсеңме, без аракы каршы сугыш ачачакбыз. Сугыш? Әйе. Бу безнең соңгы сугыш булачак. Кая киттең әле? Куркып торам әле, сугыш дидем бит. Кара әле, сугыш башланганчы, может, берәр 100 грамм тотып куябызмы? Сукма кулыңа. Әйттем бит инде, үзен дә, сүзен дә авызыңа алма дип. Ярар. Беләсеңме, әйдә, эшне башлыйбыз. Чәйханәне ачканчы безгә реклама кирәк. Татар радиосынымы, бүтән радиоларга, бөтен радиоларга син реклама бир. Аннан соң спонсор тап, спонсорсыз бер эш тә барып чыкмаячак. Аннан соң чәйханәдә бит инде татар чәйханәсе булгач, безгә җыр-моң кирәк. Менә Чәйханәбезнең йөзенә кызыллык китерми торган матур җырчылар кирәк. Синең андый дусларың юкмы? Бар. Бармы? Бар. Кем бар? Әтнәдән килгән якын дустым менә дигән җырлый. Зөлфәт Фахрутдинов. Вот. Кул куйдыр моңа, яме, дустым, бар. Җилләр алып килә, җилләр алып китә. Ак язларны сары көзләрне. Җилләр куган комнар, яңгыр сипкән сулар. Югалталар узган эзләрне. Җилләр куган комнар, яңгыр сипкән сулар. Югалталар узган эзләрне. Томырылып еллар ага киләчәккә, күрәчәккә генә булмасын. Алда гомер булса, безне барыр юлда тормыш җиле сыйпап туймасын. Алда гомер булса, безне барыр юлда тормыш җиле сыйпап туймасын. Бу җырның авторлары Рәис абый Гимадиев һәм Альфред Якшимбетов. Тулы сулы елга ярсып чыңлап ага. Дулкынланмый тагын җилләрдә. Язсын иде бергә яшьлек ярым белән. Шулай тигез гомер итәргә. Язсын Яшьлек ярың белән шулай тигез гомер итәргә. Шулай тигез гомер итәргә. Молодец, Зөлфәт! Сине тыңлагач, бәлеш ашаган кебек булдым. Фонограммага җырламыйсың. Э, сине чәйханәгә җырчы итеп алабыз. Э, кая киттең әле? Таһирҗан, кая бара? Таһирҗан дим! Ә, Кая барасың? Эй, әнә пожарный инспекторы килгән, концертка бушка кергән. Шуны эзләп йөрим, кул куйдырасы бар. Туктале, 1000 кеше арасыннан кая табасың инде аны? Кил әле монда, кил әле. Менә минем санэпидстанциягә барасым бар. Мин бара санэпидстанциягә барасым бар дим. Кая бар, ничек барасы икән? Син бит местный, өйрәт әле. Ә, хәзер өйрәтәм. Менә 12-се чыгасың, име? Сул якка борыласың, аннан 300 метр аска төшәсең дә Мясный удар дигән анда ресторан була. Менә шуннан китеп сул якка борыласың да ике аракы кибете. Барасың, барасың да сул якта, име, сул якка борылганнан соң анда пивнушка. Шуннан соң тиягына борылсаң, рюмочный. Шуннан барасың туп-туры, барасың, барасың да ун якка жул китә, аякка барырга жарамый, име. Шуннан барып төртеләсең, зур гына койма булыр, шунда досок дип язылган, име. Шунда санэпидстанция булыр. Менә сиңа мә. Казанны арак белән басканда изгән икән. Туктале, рекламаң әзерме соң? Реклама бирдеңме? Бирдем. Нинди текст бирдең? Татар радиосына бирдем, менә укып күрсәтимме? Менә хәзер. Тыңла. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сезне Салават урамы 19 нчы йортта урнашкан татар чәйханәсенә чакырабыз. Җаныгыз теләгән чәй эчә аласыз. Спонсоры Татспиртпром. Нинди Татспиртпром? Ничек инде чәйханәнең спонсоры Татспиртпром булсын? Ул бит безгә каршы оешма. Без бит спиртка каршы көрәшәбез. Әнә мәйханәнең спонсоры булсын. Бүтән спонсор тап. Ярар. Әйдә, тагын җырчыларың бармы? Менә бусын тыңласаң име, катык ашаган кебек буласың. Нишләп? Шак катып, катып каласың. Менә тыңлап кара. Раяз Фасихов. Шәп җырлый. Шәп җырлый. Тезелешеп кыр казлары китә, Кыр казлары оча санама. Тезелешеп очкан кыр казлары, Санасаң да дуслар тарала. Моңнар түгеп очкан кыр казлары, Язлар җиткәч кабат килерләр. Тик яшьлекне алып кайтмас казлар, Кайтыр өчен узмый гомерләр. Моңнар түгеп очкан кыр казлары, Язлар җиткәч кабат килерләр. Тик яшьлекне алып кайтмас казлар, Кайтыр өчен узмый гомерләр. Чылбыр-чылбыр чакыр казлары, Кыр казлары китә санама. Каңгылдашып очкан кыр казлары, Күңелләргә моңнар салалар. Алып кайтмас казлар, кайтыр өчен узмый гомерләр. Тик яшьлекне алып кайтмас казлар, кайтыр өчен узмый Рәхмәт, Раяз. Кем язган бу җырны? Бу матур җырның авторы үземнең әтием, музыкасын менә әтием Наил Шамилев, Шамилевич Фасихов язды. Ә сүзләрен үзебезнең Балтачның иң күренекле шагыйрьләренең берсе Гарифҗан Мөхәммәтшин язды. Бик акыллы кешеләр икән. Рәхмәт. Рәхмәт. Сине чәйханәгә җырчы итеп алабыз. Кара әле, кара. Раязны күргәч искә төште. Безнең спонсор беләсеңме менә кем була? Кем? Тартспектпром булмый инде, борчылма. Туган авылым була. Ә, шулаймы? Ярар. Әйбәт бит. Әйбәт, әйбәт, туган авылым. Бик әйбәт спонсор. Эх, менә бу җырны тыңлаган яшь чаклар искә төште бит. Яшь чаклар. Минем дә яшь чаклар бар иде. Яшь чак дигәннән, син элек тә шул самавыр күтәреп кеше көлдереп йөрдеңме соң? Юк шул, шешә күтәреп йөрелгән. Урам чатларында аунап ятылган, бир белән бавыр утырылган. Миңа иелеп-бөгелеп чәй ясап йөрүче җиңгәң дә чыгып качкан. Арак эчәргә акыл кирәкми бит аңа, дуслар. Аны шалт итеп саласың да, җәлт итеп күтәреп эчеп ибәрәсең. Ә менә чәй ул, дуслар, үзенә хөрмәт сорый. Чәйгә аңа менә болай итеп баш иеп, өф-өф итеп Өреп эчәсең. Менә шуңа күрә мин халкымны чәй эчәргә өндим, чәй эчәргә өйрәтергә исәп. Ә инде җиңгәннән соң йөрәктә буш калган мәхәббәт пычагына бер алиһә табып булмасмы дип тә йөрүе. Эх, менә бит табылды да. Әйдә, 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 әнә тегене мачитәсе бар, мачитәсе, әйдә, әйдә. Кемне ул? Әйдә, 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 әнә, әнә, Аяк әнә, барасы. әнә, әнә, әнә. Все, чайханчик, хана синең чәеңә, понял? Һа. Разборкага килгәннәр ахрысы. Әле Хабибулла җизнәңне болай гына җиңә алмассыз. Разборкага килдеңмени? Юк инде, абзый, мин җырларга килдем вообще-то. Үзем дә куркып куйдым. Разборкага килгән дип. Элекке приемнарны искә төшерә башлаган идем. Кая бу җегеткә буй җитсен. Исемең кем? Радиф. Радиф, молодец, әйдә, җырла. Ә син эшеңдә булган, кеше бутап йөрмә. Зәңгәр һаваларда йөзгән ак болытларга кара, ак болытларга атланып, балачак үтеп бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Челтерәп аккан чакларда гөрләвекләргә кара, гөрләвекләргә ияреп яшьлегең китеп бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Су буе буеннан үткән чакта агым суларга кара. Агым суларны туктатып, гомерләр үтеп бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Гомернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Безнең гомер минутларын сәгатьләр сугып бара. Сәгатьләр сугып бара. Рәхмәт. Булмый бу, булмый. Казанда татар чәйханәсе ачу бик авыр икән. Ки килсә җөй килми. Нәчәлник өстендә нәчәлник. Җиргә нәчәлник, җилгә нәчәлник, суга нәчәлник. Тукта, нәрсә? Катып торасың. Минем дә булмады. Нәрсә булмады? Проектны кабул итмәделәр. Нишләп? Тәһарәтханә чәйханәдән зуррак диделәр. Кара әле. Мәйханәдән чыккач, э, куак астында ярый. Чәйханәдән чыккач, комганлы зур тәһарәтханә кирәк дип әйттеңме соң? Тыңламыйлар. Тыңласалар да ишетмиләр. Эй, әйттем мин сиңа, мәйханә ачык дип. Мәйханә ачкан булсак, мондый проблема да булмаган булыр иде. Юк. Мәй зәхмәтеннән коткарам мин халкымны. Менә бит инде нихәтле сервис, күпме аппаратура җыйдык. Нишләтәбез, кая куябыз соң аларны хәзер? Мәйханә ачыйк, имеш. Әйберне? Эй! Булган әйберне аны таратырга җиңел, хәзер лохотрон, әй, лототрон итеп, Халыкка, тамашачыларга өләшәбез. Эх, һап! Егетләр, чыгыгыз әле. Эй, үземнеке түгел ич, кешенеке рәхәтләнеп таратыйм әле. Музыку потише. Так, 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 так. Сигезенче рәт, 27 урын. Мәле. Эй! Әйләндерәм барабанны. Рәхәт тә. Так. Беренче рәт, 11 урын. Эй! Бәхетле кешегә эләкте инде бу, конечно. Так. Так. 21 рәт, 20 урын. Ха, бу кеше дә бае да. Так. Оя. Так. Нәрсәдер уйлап торырга кирәк бит инде. Хе. О, самавыр. Бу яхшы үтәчәк. Самавырны итмибез. Так, алайса чәй сервизы. Юк, юк, чәй сервизы. Салават, коткар, коткар, зинһар, коткар. Нәрсә булды? Нишлисез? Бир! Чәйханәне тараталар. Тимә олы кеше, тимә олы кешегә. Нишлисез? Чәйханәне тарата бит. Кем тарата? Менә бу. Ни өчен? Булмады бит, чәйханә ачып булмый. Татар чәйханәсе ачып булмый икән Нишләп бит булмый? Казанда. Специально татарлар чәй эчмәсен дип эшлиләр бит моны. Нәрсә булды? Чәйханә ачып булмый. Нишләп? Мин бит лицензия алып килдем. Лицензия? Булдымыни? Эй, ник булмасын? Эй, эх, рәхмәт. Кара бетмәс, бер аппарат калмаган, бер бер исерек даирә утырып тора. Бер нәрсә калмаган. Менә ярый әле самавырым калды менә бердән бер. Тифали бирергә иде. Аппарат биргәнче. Алай булгач, мәйгә каршы көрәшебез дәвам итә, Салават. Эй, дәвам итә генәме соң җизни? Белмим инде нишләп кенә бетәрбез. Инде үзем дә инде халык аракы эчмәсен дип ни генә кыланмадым инде. Үземнең аракы чыгарганыма гарьләнеп, хәзер ул, ул теманы бетереп, аракы шешәсен ябып, өч ел элек самавырлар эчсеннәр дип, йортлар төзеттем. Мунчалар төзедем. Бөтен халыкны күр, менә карагыз бит, мунча керегез, чәй эчегез дидем. Узган елны аптырагач, Шүрәлене чакырдым, Шүрәлене. Кит әле. Ул кич буе кешене үгетләде. Эчмәгез, эчмәгез дип. Барыбер эчәләр, туктамыйлар. Туктамыйлар. Бәлкем башта үзең туктап карарсың. Үзеңнән башларга кирәк. Гаиләдән башларга кирәк чәй Эй, эчүне. миннән генә калган булса, ташлыйм, җизни, ташлыйм менә. Ант итмим, но ташлыйм. Шулаймы? Рәхмәт. Кара әле, гаилә дигәннән соң, ах ди. Әйдә әле бер, бер, бер җыр тыңлыйм без. Тәк чабып йөрисең. Әйдә мин сиңа гаилә турында бер ни дим әле. Бер җыр җырлыйм әле. Гаилә турында бер җыр яздым мин. 90 ничәнче елда хатынга багышлап язган идем бер җыр. Син, үзең? Үзем. Сүзен дә, көен дә. Ләкин аны башка бер кешегә дә әйтмәдем. Үзем җыр язгач оялдым. Бу җыр яза икән дип әйтерләр дип. Шуңа күрә бу җырның исеме Ләйсәнгә дигән. Минем хатынга багышланган җыр иде инде ул. Шуны бүген тагын бер тапкыр яңартып башлап китим әле, ә? Җырла, дустым, җырла. Мин чәйләр артыннан йөрим. Чәйханәне корып бетерү артыннан йөрим. Яңа аппарат алырбыз, борчылма. Ярар, борчылмыйм. Рәхмәт. Тыңламыйсыңмы җырны? Юк. Йолдыз бүләк итмим, чөнки буем җитми. Бүләк итәм сиңа чын сөю. Әгәр булсак бергә, кайгың булмас бер дә, урап узар яну һәм көю. Әгәр булсак бергә, кайгың булмас бер дә, урап узар яну һәм көю. Кызлар бирсә сәлам, сиздермичә алам, ошап җитмәс диеп үзеңә. Карашыңнан сизәм, син күптәннән сизгән, көнләшүең чыккан йөзеңә. Карашыңнан сизәм, син күптәннән сизгән, көнләшүең чыккан йөзеңә. Әгәр булсаң җилкән, мин кем булыйм икән, булыйм микән әллә җил давыл? Юк, мин давыл булмам, җиң алмасын алмам давылда. Җилкәнгә бик авыр. Юк, мин давыл булмам, җиң алмасын алмам давылда. Җилкәнгә бик авыр. Давылда җилкәнгә бик авыр. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Ну инде, о, о, исәнмесез. Привет, привет, сәлам, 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 сәлам. Рәхмәт. Аха. Ярар, ярар, ярар. Аха, Татарстан балалар фондына дигән. Монысы миңа. Бу турыда соңрак сөйләшербез. Бик зур рәхмәт. Менә Бу җырны башта инде сүзләре матур бит инде үзенә күрә. Йолдыз бүләк итмим, чөнки буем җитми, бүләк итәм сиңа чын сөю дип җырладым инде. Ну, хәзер миңа яши-яши бу җырның өченче куплеты ныграк ошый. Э, әгәр булсаң Җилкән, Юк, юк, мин давыл булмам, җиңә алмассың, алмам. Дигән сүзләре миңа күбрәк ошый яши-яши бу җырның. Аллага шөкер, яши-яши картаябыз, олыгаябыз инде. Инде хәзер балаларны кияүгә бирә башладык. Менә мин бу җырны кайчандыр хатынга багышлаган идем. Хәзерге менә бу җырны кызыма багышлыйм. Олы кызымны кияүгә бирдем. Котылдым дип әйтә яздым. Монда белмим, кем котылган, кем тотылган инде. Шуңа күрә бу җырны кызыма багышлыйм. Мондый мондый бәхетле чаралар сезгә дә насыйп итсен. Кияүгә бирегез кызларыгызны, киленле булыгыз барыгыз да. Бик матур җыр, Башкортстан ягыннан килгән җырларыбызның берсе. Төнбоек бүләк итмә, сагышлар бүләк итмә дигән җыр. Төнбоекның чәчкәләре Ачылалар төн җиткәч Оялып кояш нурыннан Ябылалар көн тугач Төнбоекның чәчкәләре Нигә болай бик боек Сагышларга салмам дисәң, Бүләк итмә төне буе. Төнбоекның чәчкәләре Нигә болай бик боек? Сагышларга салмам дисәң, Бүләк итмә төн буе. Төнбоекның чәчкәләре Талпына талгын гына. Төнбоек чәчкәләрендә Тик сары сагыш кына. Төнбоекның чәчкәләре Нигә болай бик боек? Сагышларга салмам дисәң, Бүләк итмә төн буе. Сагышларның сарылары Бүләк итә күрмә син. Төнбоек чәчкәләреннән Такыялар үрмәсен. Төнбоекның чәчкәләре Нигә болай бик боек? Сагышларга салмам дисәң, Бүләк итмә төн буе. Төнбоекның чәчкәләре Нигә болай бик боек? Сагышларга салмам дисәң. төнбоек. Сагышларга салынам дисәң, бүләк итмә төнбоек. Менә бу лирик теманы дәвам итеп тагын да бер җыр башкарыбыз. Менә бит әле балалар фондына дип язганнар инде. Әлбәттә, бу хат мин э, укымасам да минем тышыннан укыйм, чөнки инде бу кемгәдер инде э, ярдәм дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә, без аны хәл итәргә тырышырбыз. Ике елга якын шул балалар фонды белән эшлим. Э, бик кызганыч хәл ул, дуслар. Аның эченә кергәч кенә беләсең икән. Теге ничекләр әле ачның хәлен тук белми ди. Кеше хәлен кеше белми, үз башына төшмәсә дигән мәкальләр дә бар. Менә ятимлек инде әлбәттә инде ул аның кызганыч безнең милләт өчен, безнең мөселман халкы өчен килешә торган әйбер түгел. Чөнки аның күбесе сатып алынган ятимлек. Үзебез теләп эшләгән ятимлекләр, нишлисең, дөнья булгач бар да буладыр. Ләкин без инде аңа каршы көрәшергә тиешбез. Бөтен Россия буйлап балалар йортлары төзиләр, әлбәттә, төзесеннәр. Бу бик матур нәрсә. Ләкин без Татарстанда яңа идея белән чыктык, президентка мөрәҗәгать иттек. Татарстанда балалар йорты булырга тиеш түгел дигән идея белән. Ләкин һәм бу инде матур иттереп тормышка ашып ята. Быел инде 800 гә якын баланы гаиләләргә өләштек, тәрбиягә. Ничек кенә булса да инде, урыс әйтмешли, теге приемный гына әти-әни булса да, ул барыбер дә инде балалар йортындагы тәрбияче түгел. Мине тәрбиячеләр гафу итсеннәр. Шуңа күрә бер җыр башкарып китәсебез килә. Бу җырны махсус эшләдек. Э, автор да специально махсус язды бу җырны Рәис Гыймадиев, көен язды Альфред Якшимбетов. Э, мөмкин кадәр бу җырлар сирәгрәк җырланса иде һәм ятимлек булмаса иде дигән өмет белән бу җырны башкарабыз. Әлфред Якшиметов, Рәис Гыймадиев. Ятим бала зары. Бүген залда көн саен егермешәр, утызар бала килә, ятимнәр. Алар да бүген залда. Бу җыр, әлбәттә, аларның күңелләренә май булып ятмас. Шулай да. Адаштың мәллә? Кайтмыйсың әле, газиз балаңны ташлап киттең дә. Барыдыр сине сагынам, әни, жылы назыңны күрми үсәм дә. Әни кулларым сине эзлиләр, Уйларын һич тә тынгы бирмиләр. Чит ятлар килеп мине жәллиләр, Миңа кушылып алар әрлиләр. Әнем, зинһар, ташлама мине, Ятлар кулыннан кайтып кал инде. Балаң күңеле тирән яралы, Кичен өстемә юрган яп әле. Кичен өстемә юрган яп әле. Нигә туганмын бәхетсез булып, Мәңге сагышлы бер күк сыман, Бер тапкыр юрган өстемә япшы, Әнием бәгырем. Сине сагынам, әнәем, зинһар, ташлама мине. Ятлар кулыннан кайтып кал инде. Балаң күңеле тирән яралы. Кичен өстемә юрган яп әле. Балаң күңеле тирән яралы. Кичен өстемә юрган яп әле. Кичен өстемә юрган яп әле. Фред Якшимбетов. Бик зур рәхмәт. Зәкиш! Нәрсә Тоха? Зәкиш! Яхшы чәй таптым, яхшы рецептлы, ну. Ну, бая чыкмыйдыр бит тегендәгесе, име? Тугызды гына, ха, уникенчесен үтеп киттем, прикинь. Ха? Шәп чәй. Җүләр! Чәй түгел ул! Нәрсә? Аның суы тәмле, суы йомшак, әдермеш суы ул. А, әйтәм аны җирле җүлле чыга. Кара әле. Ау. Утырып җыр тыңла әзрәк, башыңа моң керер. Әй, синең җырлаган җырларың миңа кирәкме соң ул? Әле сиңа кирәкмәсә, безгә кирәк. Хатын-кызга кирәк. Хатын-кызга дигәннән, Альфред, кара әле, инде безнең белән 19 ел Казан сәхнәсендә без. Кара, ничә хатын-кыз булды икән безнең? Башыңны ватма, мин сиңа җырлар турында әйтәм. Нинди хатын-кызлар турында җырладык икән димен. Бармагы җиткән кеше сымак бармагына ябышкан була. Анда бит бөтен театрның бармагы җитми. Менә Ләйсән, Рәйхан, Гөлҗамал, Гүзәл, Әнисә, Хәлимә, Талия, Зөләйха, о, Зөләйха. Аннан Ну, в общем, күп булды инде. Гулялар, Гулечка, Гуляшкаларга. Буны Гулечка дип әйтим дигән инде. Гел тел әле теге урысча белмәгәч. Менә хәзер җырласы җыр, бик шәп җыр. Бу җырны без әле махсус яздык. 50 яшьлек юбилеена бер дустымның тормыш иптәшенә бүләк итеп яздык. Шуңа күрә сүзләрен аптырамагыз, өлкәнрәк тамашачылар өчен булыр бу җыр. Бу җырның исеме Андый кешеләр бар микән залда, юк микән? Ну, булса инде сезгә бүләк дип кабул итегез. Бу җырның беренче тапкыр җырлыйбыз. Бу җырның исеме Гөлсинә. Физәр Мортазин, Роберт Миннуллин. Гөлсинә. Ну, в общем, Гуля. Син генә минем күңелдә, син генә башта. Безнең яшьтәге ярату бөтенләй башка. Минем өчен мәңге сулмас гөл син, гөл сине. Сине генә сөям шуны, бел син, гөл сине. Минем өчен мәңге сулмас гөл син, гөл сине. Сине генә сөям шуны, бел син, гөл сине. Миңа бер кем дә кирәкми, кирәк сине генә. Син әле мине гөл сине белмисең генә. Минем өчен мәңге сулмас гөл син, гөл сине. Сине генә сөям шуны, бел син, гөл сине. Бара барамны. Тик нервы итеп уйлыйм. Көндерләр Көннәрнең дә калганын бергә узаек. Бәхет шатлыкка гөл синә лаек без лаек. Бәхет ул олы мәхәббәт, бәхет ул тылсым. Башкалар да безнең кебек бәхетле булсын. Эй, Бажай, хәлләр ничек? Күрдеңме мин Бажай? Эй, бәхетле инде малай. Бәхет ул олы мәхәббәт, бәхет ул тылсым. Башкалар да безнең кебек бәхетле булсын. Башкалар да безнең кебек бәхетле булсын. Амин! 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 Күрдеңме, туры китердем. Башкалар да безнең кебек бәхетле булсын дип. Алла, ну Роберт Менон язып та куя инде. Салават. Әү! Чәйханәгә чәйләрне бик күп җыйдык. Менә дусларың хәтта менә шундый чәй чыгардылар. Ярар инде, үзең бит тиргәп киттең, аракы чыгарасың дип. Менә хәзер аракы бетте, менә хәзер чәй чыгарабыз. Ә, молодец. Кара нинди матур. Чәй яны, гаилә җаны дип язылган әле хәтта. Чәй эчәбез бал белән, бала чагалар белән, бала чага алты җан. Әхмәт Зариф Шакирҗан дигән җыр шигырь белә идем мин укыган вакытта. Һәм оныттым да калганын. Чөнки балалар бик күп. Элек беләсеңме? Э, балалар күп була ди. Чөнки әби-бабайлар безнең чәй генә эчкәннәр. Чәй Шуңа генә. күрә нәрсә әйтәсебез килә? Чәй эчегез. Бөтен көч, бөтен гайрәт, бөтен дәрман чәйдә. Әйе, аннан соң кытайлар гел чәй эчә. Шуңа инде җир шарының өчтән берен басып алдылар кытайлар. Бездә шулай чәй эчәргә кирәк име? Кара әле, Салават. Аннан соң безнең яшьлек чагында фил рәсеме төшкән чәй бар иде. Филле чәй. 36-лы. Эй, 36-нчы номер. Әле шуны чәй яратасың. Менә шуны табып булмый бит. Филле чәйнеме? Әйе. Мин сиңа ул филле чәй белән мин сине күмәм. Күмәсең. Үтереп түгел инде, өстеңнән күм итеп табам мин сиңа. Мең штук чәй бүләк итәм мин сиңа. Филле чәй 36-лы номерлы. Спонсорсыз гынамы? Кая спонсорлык бик рәт юк шулар менә. Шулаймы? Әйе. Ә, әйтәм шул, күлмәгеңдә җамаулы. Туган авылыма барып карыйм. Ә, шулаймы? Ә, аннан соң тагын бер проблема бар бит әле. Нәрсә булды? Менә официант кирәк. Эй, Чәй. официант дисеңме? Кая булсын официант? Бөтен кеше юридический бетерде, бөтен кеше финансист. Кая булсын дип? Официант. Үземә дә юк әле менә. Инде хәзер бер атна чәй эчкәнем юк шунда. Менә матур итеп чәй. Кара әле. Ә? Әллә залдан табабызмы берәрсен? Белмим. Чәй ясарга дип, кайсы хатын-кызына рисковать итәр икән инде. Таһирҗан, чык әле монда. Таһир, Тоха! Бар әле, берәрсен табып мен әле. Шәп кенә берәр официанткага охшаган менә дигән татар кызы алып мен әле. Пожалуйста, безгә чәй ясап күрсәтсен, матур иттереп. Чәй эчәсе килә. Хатын-кыз кулыннан чәй. Хатын-кыз сөкереп бирсә тәмле ул барыбер. Әле таптым. Менә озын чәчле бер кыз тапты. Моның чәче чигә керә. Юк, шуңа күрә яулык бөркәтәбез аңа. Әйе, татар хатын-кызлары бит табын янына яулыксыз килмәгән. Син инде татар кызлары хәзер матур дип яулык бәйли белә дисеңме? Менә хәзер карыйбыз. Әре, белмим, карыйбыз. Менә бик матур яулык. Исемең кем? Исәнмесез. Исемең ничек? Эльмира. Кайсы яктан? Казаннан. Юк, үзенең Казан, бөтен кеше Казаннан ди ул. Менә сиңа бик матур яулык. Әйдә, бөркәнеп күрсәт әле, бөркәнә беләсең микән? Эва. Бу минимум минимум 80 яшьлек әби булды бу. Валла. Әллә чөеп бәйлә син, чөеп менә артка болай итеп Кызлар сымак итеп бәйләп Кызлар җибәр. Менә шулай, менә, менә, менә бит. Эй! Булдыра. Була, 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 була. Әллә үзем булышыйммы? Булды. Берәү әйтә ди бит. Берәү бер начальник сорый икән, икенче начальниктан. Синең секретарша ничек киенә дигәч, тиз дип әйтә ди. Ул тиз бәйләдең син моны, Эльмира. Давай болай итәбез. Эльмира. Туктатыгыз, басмасын теге кеше. Болай итәбез. Безнең бүген клип юк. Менә клип булырга тиеш бит инде. Мирхат гүләй дип атты бер атна менә бер нәрсә эшләмичә. Клип юк. Шуңа күрә мин хәзер җырлыйм чәй турында. Шул вакытта менә син бу синең мужигың ди. Ни, иптәш, тормыш иптәшегез бармы? Юкмы? Эй, туры килеп тору. Бу да шул бит бер үзе интегә. Менә бәлки шушы язмыштыр, менә чәй эчеп танышыгыз әле. Мужигы юк ди. Менә мин җырлап торам, менә син шушы мужигыңны чәй белән сыйларсың, матур иттереп. Э, в общем, э, клип юк, на ходу будем клепать. Давай, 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 давай. Абдулла, күрешәй, давай. Эльмира. Мин нервланып эштән кайтып килә, керәм. Син мине каршы аласың. Чәй белән сылыйсың. Менә чәйне кайдан ясаганын үзең кара. Чәең кайнарлыгыннан, чәеңнең хуш исеннән Әллә нишләп эреп китәм, әллә нишләп исерәм. Яндыр мине, яндыр кайнар мәхәббәт кочагында. Кайнар синең чәйләреңдә, кайнардыр кочагында. Самавырдан килә чәй. Самавырдан? Азы Салаватныкы бит ул. Салават чәе бу, Салават чәе. Тегеннән алып кил. Бер ал инде. Әйдә, үзем булышам. Кил, дустым. Карашың кайнарлыгы өтеп ала җанымны. Чәең кайнар, үзең кайнар, кыздырасың канымны. Яндыр мине, яндыр кайнар, мәхәббәт учагында. Кайнар синең чәйләреңдә, кайнардыр кочагыңда. Кочып кара, кочып кара. Сүзләрне туры китер инде. Үлем! Кайнардыр кочагыңда. Лучшие пара сезона. Чәең кайнар, үзең кайнар, чәй эчәп өрә-өрә. Мәхәббәттән ничә кабат авыз пешкәнгә күрә. Яндыр мине, яндыр кайнар мәхәббәт учагында. Кайнар синең чәйләреңдә, кайнардыр кочагыңда. Яндыр мине, яндыр кайнар мәхәббәт учагында. Кайнар синең чәйләреңдә, кайнардыр кочагыңда. Кайнар синең чәйләреңдә, кайнардыр кочагыңда. Карале, җан кереп китте үзеңә. Әйе, шул. Менә алабыз. Чәй ясаучы итеп алабыз үзебезгә. Алла! Ма, бар бит малай, а? Дуслар, хәзер беләсезме ич, чәйханә ачылырга берничә минут кына калды. Сез ял итеп алыгыз. Фойедан да сезгә чәй әзерләнгән. Чәй эчәргә өйрәнә торыгыз, дуслар. Чәй эчәргә өйрәнә торыгыз. Ә мин сине филле чәйгә күмәм. Ай, рәхмәт. Мин сиңа 1000 штук филле чәй алып бирәм бүген. Әссәламу алейкум, тагын бер кабат, хөрмәтле тамашачылар. Ничек чәйханәбез матур булганмы? Матур бит. Эх, Салават, чәйханәңне чәйгә күмәм дигән карагыз. Кая карама чәй монда, өстәлдә чәй, тегендә чәй, монда чәй, идәндә чәй, түшәмдә чәй. Кара, берсе түшәмдә дигәч, түшәмгә карый. Нишләп түшәмдә чәй булсын инде? Менә монда өстәлдә чәй, менә менә минем кулда чәй. Әле нинди чәй дисезме? Без яшь чакта теге чират торып, блат буенча гына алган менә шушы филле чәй. Менә карагыз, ышанмыйсызмы? Мә. Сезгә бирим әле. Ә, сиңа да биримме? Мә, мә. Эй. Син дә ышанмыйсыңмы? Мә, тотып кара син дә. Син дә тотып кара. Эх, күрдегезме? Менә матур скатертләр, сервизлар алып җибәрдек. Аллы-гөлле самавырлар. Ну, менә монда художник Рөстәм генә мине фотоны күбрәк куеп җибәргән. Алай кирәкмидер. Мин бит бик карагыз әле. Чәй генә хәтта мин гимн яздырдым. Альфред Якшимбитов белән Рәис Гыймадиев язып бирделәр. Беләсезме нинди? Такта чәй турында. Әйдә. Ни өчен такта чәй? Чөнки такта чәй ул безнең халыкның үткәне. Аны эчкән чагында безнең халык кешелекле, миһербанлы, эчкерсез булган. Чәе такта чәй, чырае якты булган. Хәтер почмагында калган Эчеп туймас такта чәй. Ул булганда кирәкмәде Күңел ачар өчен мәй. Очраштыра, оныттыра Бик күпләрне чәйханә. Югалтуның әче тәмен Басып акты чәй генә. Очраштыра, оныттыра Бик күпләрне чәйханә. Югалтуның әче тәмен Басып акты чәй генә. Мәтрүшкәне такта чәйгә, Баласы сөт өсте. Тарала өйнең эченә Болыннарның хуш исе. Очраштыра, оныттыра Бик күпләрне чәйханә. Югалтуның әче тәмен Баса такта чәй генә. Күңелләрдә якты хисләр, иреннәрдә татлы чәй. Бер йотым чәй эчеп куйсаң, очасың күбәләктәй. Очраштыра, оныттыра бик күпләрне чәйханә. Югалтуның әче тәмен баса такты чәй генә. Очраштыра, оныттыра бик күпләрне чәйханә. Югалтуның әче тәмен баса такты чәй генә. Югалтуның әче тәмен баса такты чәй генә. Баса такты чәй генә. Баса такты чәй генә. Автор Альфред бит. Чәчәкләр шуңа. Әле дуслар теге диджей Таһирҗанның кыяфәтен күрсәгез, ул миндә хәзер самавырчы малай булып хезмәт итә. Күрсәтимме сезгә? Таһирҗан, чык әле бирегә. Исәнмесез? Исәнмесез? Әссәламегаләйкем, Хабибулла җизнәй! Вәгаләйкем әссәлам, Таһирҗан! Хәлләр ничек? Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер. Күрдегезме, ничек самавырың? Өлгердеме инде? Әллә кайчан кайнатып куйдым бит инде менә. Кунаклар килергә тиеш бүген, кунаклар! Кунаклар? Әйе. Туктале, банкет дигән сүз булмады бит. Туктале, банкет ул бит безнең халык сүзе түгел. Кич утыру була бүген, кич утыру. Хәзер Салават килергә тиеш. Менә монда якында гына тора инде. Һаман нинди гадәттер ул, гел соңга кала. Кавыштыра бик күпләр. Менә бит килә. А, Салават! Карале. Гаҗәп матур. Вәгаләйкүм әссәлам. Гаҗәп матур гади итеп киенгәнсең. Үзең әйттең бит, гади генә киен, татарча булсын дидең. Менә шушы. Рәхим ит безнең чәйханәгә. Ничек? Аллага шөкер, Аллага, алхамдулилла. Алла бигрәк байгасың, Алла. Менә нинди матур паласлар җәеп кайдан. Кара әле, Салават. Көн күрсәк, көне сире яндырыр ди. Салават. Утың бик якты яна. Әү. Быел нинди ел әле беләсеңме? Җиденче ел? Беләм инде, хәйрия елы. Әйе, хәйрия елы. Ә 2008 ел нинди ел булачак? 2008 ел белмим. Әле бик бәхәс бара. Берсе буларга тиеш гаилә елы дип, Россия игълан итә гаилә елы дип. Э, менә колагының бер ягына кергән сымаграк булды. Безнең татарлар өчен бик яхшы ел булырга тиеш туган тел елы булырга тиеш ди. Әгәр дә шулай булса, татарлар тагын бер кимелгә үсеп калачакбыз, Алла бирсә. Милләт, милләти мәсьәләләр белән шөгыльләнеп. Ә менә Салават, ә инде артистлар өчен ул Әлфия Абзалова. Әлфия Абзалова елы булыр инде. Һичшиксез бөтен артист өчен Әлфия Абзалова елы булачак. Чөнки түтәйгә быел, быел түгел, январь аенда, 15 январьда 75 яшь тула. Кит инде. Валлаһи. Ни каян белдегез? Әле 90 дип йөридер идек бит. Үзенең яшен үзе белми. Әй, архивта әллә 90 дип йөртә үзен. Архивтан карап белдек, 75 икән. Ә, шулаймыни? 75 яшь. Шуңа күрә менә быел, кара әле, җизни. Әле мин әйтәм, быел Әлфия апа хөрмәтенә чәйханәдә гел генә ел буена Әлфия апа җырларын гына җырлыйбызмы соң? Әйе, шулай итеп кич утырабыз. Кич утырабыз. Әйдә, мин башлыйм. Син башла. Әлфия апаның бөтен җырын беләм. Шулаймы? Әйе. Мин аның 100 җырын точно беләм. Син җырлый тор, кунаклар килергә тиеш. Мин кунаклар каршы Кемнәр, алатам. каян? Уфадан да бар, Әтнәдән дә. Бик күп җирдән киләчәк. Ярар, кара әле, Син җырлый. егетләр. Син җырлый тор. Җырлыйм, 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 башка эш белмим бит мин. Зиннур Гыйбадуллин, Гөлшат Зәйнәшева, Әлфия апаның иң яраткан гаилә дуслары. Суга ярып аккан чишмәләр кебек саф хисләрем җырымда талпына. Җырың кайнар чишмә булса, татлы суын үзем эчми бирер идем хезмәт сөйгән халкыма. Җырың кайнар чишмә булса, татлы суын үзем эчми бирер идем хезмәт сөйгән халкыма. Дип уйнаганнар һәм җырлаганнар дип бер 60 елларда. Аннан соң Әлфия апаның үзеннән сорадым, нинди җырлар яратасың дигәч, менә бусын җырла, энекәш, менә бусын җырла, менә бусын яратам диде. Әлбәттә, яратмаган җырлар бик сирәк. Менә бу җырны чын күңелдән башкарып китәм. Йөрәк сере дигән җыр. Бу җырның авторы шагыйрәсе Илсөяр Ганиева, ул аның яшьлек подружкасы, үзе әйтмешли. Илсөяр Ганиева. Сара Садыйкова язган бит көен дә. Йөрәк сере дигән. Сез миңа гына карап утырмагыз, җырлап утырыгыз, сезнең өчен җырлыйм. Кич утырабыз бит. Давылларга очты ала яулыгым. Бәлки табаларсың ишекәен. Яшьләй сөйгән ярым яткан далада. Әйтегезче, дуслар, нишләем? Яшьләй сөйгән ярым яткан далада. Әйтегезче, дуслар, нишләем? Ой, рәхәт егет, гер гармун белән җырлагач. Алла матур уйныйсыз, егетләр, матур уйныйсыз. Икене генә җырлармын дигән, өч җырларга булдым, чөнки матур уйныйсыз. Менә бу җырны, минем уйлавымча, дөрес онытмадылар. Башкортстанда мин авылда яшәгән вакытта ук бу җырны бик яратып җырлый идек. Мәрхүм Фаил Шафирның сүзләренә язылган бу җыр. Зиннур Гыйбадуллин көе. Юкка оныткансыз бу җырны, казанлылар. Бик сирәк җырлана торган җырларыбызның берсе. Ну, матур җыр. Яшьлегем тугае дигән. Ничәнче мәртәбә нурланып яз килде, Тургайлар канатын кагынды. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, Нишлим соң, тургаем, сагындым. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай. Нишлим соң, тургаем, сагындым. Нишлим соң, тургаем, сагындым. Алла матур җырлар. Әү! Кунаклар килде, Салават! Алла! Ник? Алла, ике монысы бит Рафаэльныкы. Менә монысы- Алла, монысы да Рафаэльныкы. Алла, кара. Күрдеңме нинди күчтәнәчләр белән Бу инде килде безнең Нәгыймә кунаклар. абыйдан дип. Бу Биектаудан Нәгыймә абыйдан. Үзенекен алып килеп йөри аны кичә вакытта. Эй, Рафаэль Мәхмүтович, рәхмәт. Иртәгә дә алып килсә ярай, Алла бирсә. Кара матур күчтәнәчләр белән килгәннәр. Әйе шул. Татарлар бу школа йөреми. Ә. Нәрсә? Кич утырымны башлыйбыз. Мишәйт итмәгез, мин бит җырлыйм. Юк. Хәзер Туктале, туктале. Кич утырырга җыелдык бит инде. Кич утыру булгач инде менә кич утырганда безнең бер уен бар ие. Нинди уен? Менә тукмак белән тукмак. Тукмак түгел бу, уклау. Уклау шул ие. Тук эчкән чакта хатын тукмак белән җилкә шәрифләренә бер-ике тапкыр биргән иде, шул истән чыкмый һаман да. Менә тукмак әйләндерү бар иде. Әй, уклау әйләндерү бар иде. Менә баянчылар җырны сайлый, ә уклау инде җырчыны Мин җырлыйм. сайлый. Юк, җырчыны сайлый. Әйдәгез, егетләр. Нинди җыр бу? Сагындым авылны. Үзем җырлыйм. О, Рәдифкә чыкты бу. Туган як көн саен искә төшәсең. Күңелемнән чыкмыйсың, төшкә керәсең. Сагындым, сагындым, бик сагындым. Без үскән авылның айлы төн кичләрен, былбыллы бакчаның шомырт исләрен. Без үскән авылның айлы төн кичләрен, былбыллы бакчаның шомырт исләрен. Алла, әллә, карале. Җизнәй. Әү. Менә бер ашыкма әле, стоп. Кара минем әби әйтә торган иде. Шуның бер аермасы бар микән? Элек әйтә торганнары. Улым, чәй алып кайтсаң, филнең борыны күтәрелеп торсын дип. Ул аның борыны төшеп торган чәй булды микән ни? Кара шуны искә Булгандыр төшеп инде. китте. Менә бит моның борыны күтәрелеп тора. Әйе. Әйбәт Күтәртә чәй, торганы, нормальный чәй төшертә бу. торганы да булгандыр инде. Баш катырма әле җизни, үзем генә җырлыйм әле. Юк инде, туктале, дәвам итә уен. Уйнагыз әйдә. Әй, егетләр, әйдә. Әйләндерәбез. Әйткән идең җыр. Әйткән идең. О. Миңа, миңа Я, бит. юк бит әнә. Зөлфәткә булды, Зөлфәткә чыкты. Белмим. Бирмим. Әйткән идең, әгәр сөя калса, миннән башка берәр бүтәнне сөй бары тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән түбәнне. Сөй бары тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән Түбәнне. Сөймә ләкин мине Түбәнне. Синең белән мине дә түбән булгач инде ул лилипут була. Менә моннан түбән булса инде бер хәл. Җизни, менә бөтен нормаль җырны җырлап бетерәләр. Давай үзең җырлый, пожалуйста. Каян беләм, ул каушады бит, мин түгел. Айтып торып китермен. Менә бит Раязга чыкты. Күрдегезме, Раязга чыкты. Айның якты нуры җиргә сибелгәндә, Чәчләремнән җилләр сыйпап үткәндә, Хисләр таша микән яшьли сөйгән ярым тәүге умырзая бүләк иткәндә Хисләр таша микән яшьли сөйгән ярым тәүге умырзая бүләк иткәндә тәүге умырзая. Бүләк иткәндә. Бөтен җүнле җырны җырлап бетердегез. Җырламыйм, кайтам да китәм. Менә бу җырлатмасаң, давай, әйләндер дә миңа туры китер дә давай. Басып тор. Туры китер давай. Таныш түгел юллар буйлап мин озак йөрдем. Туган ягым күренерме дип тауларга мендем. Эй, гүзәл туган ягым, эй, ямьле туган ягым, тау башында бакча булып төшемә кердем. Эй, гүзәл туган ягым, эй, ямьле туган ягым, тау башында бакча булып төшемә кердең. Тау башында бакча булып төшемә кердең. Кул чапмагыз, все. Бу дөрес түгел. Домашняя заготовка. Өйрәнеп килгән, ятлап килгән, дөрес түгел. Кемнең кулында, шуның авызында инде. Белмим. Авызыңа эләгә язды шул. Кемнең кулында, шуның авызында дип. Кара әле. Болай да куелган тешем. Салават, кара әле. Бу тамашачылар да кич утыралар бит. Алар да җырласын. Ну шулай дисәң генә, аты гел без дә, гел без. Әйе. Әйдә болай итәбез. Әгәр дә халык риза булса, хәзер Әлфия апа репертуарыннан караоке. Урысча караоке, татарча ничек була икән ул? Кара булка. Алла! Тукмак синең башыңа төшкәч, бушлап китте башларың. Болай итәбез. Әлфия апаның бер иң популяр җырларының берсен кабат җырлыйм. Мин җырлармын. Ә, болай итәбез. Ак чәчкәләрне җырлыйбыз, ак чәчкәләрне. Әйе. Яздыр башта карап Ак чәчкәләр кебек кар ява дип мин җырлыйм. Сез сез җырлыйсыз куплетын. Так, апа җаным, так. Ручка кәгазь бармы? Ручка, ручка кәгазь алыгыз да языгыз, яме сүзләрен кушымтасын. Языгыз. Да. Илля лилля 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 ла ла. Илля лилля. Яза малай. Язып куйдым бит инде менә бит. Әнә язып куйдым үзем. Шуңа күрә татар халкы гади инде малай. Иллә лиләне язып ята малай. Ышанды. Кайсы районнан син? Мамадыш. Мамадыш кыстыбыйлары. Ә? Әтнәләрмени? Әтнәләр охшамаган. Әйдә, болай итәбез. Мин җырлыйм. Әйдә, Абдулла, включай. Мин җырлыйм, припев. Сез кушымтасын җырлыйсыз. Үләм, килгән. Килмим дип әйтте малай. Килмим. Алла! Ай, рәхмәт, ай, рәхмәт. Дәртләр басмай. Ак чәчәкләр кебек кар ява. Хәтерләтеп ямьле май кичен. Шомырт чәчәк аткан тугайда. Йөргән идек икәү нур кичен. Шомырт чәчәк аткан тугайда. Йөргән идек икәү нур кичен. Ай, афәрин, ай, рәхмәт сезгә. Җырлагач, шулай җырларга кирәк. Яшәгәч, шулай яшәргә кирәк. Кара халыкны. Тормыш юлларыбыз шул җиштә Аерылды төрле якларга Ә шулай да иркәм гөлестә Алыштырмам аны якларга Ә шулай да иркәм гөлестә Алыштырмам аны якларга Җиздей. Син дирижер, дирижер. Араларда озын юллар бар. Үтәр идем дә бит бармый. Күрешергә ничә еллар бар. Ничек түзәрмен соң сагынмый. Күрешергә ничә еллар бар. Ничек түзәрмен соң сагынмый. Сине ташлыймысың мин, түтәй. Күрешергә ничә еллар бар. Ничек түзәрмен соң сагынмый. Күрешергә ничә еллар бар. Ничек түзәрмен соң сагынмый. Утырыгыз! Рәхмәт яусын. Әйдә, түти киттек, әйдә, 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 әйдә. Без дә утырабыз, без дә утырабыз. Давай. Утыр, утыр. Туры китерәсең, утырып кына тор. Утырып кына тор. Утырып кына тор. Син бүген берни эшләмисең, түти. Үзебез җырлыйбыз, үзебез сөйлибез. Хөрмәтле тамашачылар, менә Әлфия апа сөйләп хәлемне бетермим диде. Үзем сөйлим. Менә шушы түти сезнең өчен, безнең өчен, милләт өчен, беләсезме күпме җырлый? 57 ел. Бу бит бер кеше гомере. Бүген Әлфия апа утырып кына тора, утырып кына тора. Менә бер тапкыр ул да, 57 елга бер тапкыр ул да утырып кына торсын әле. Сез дә җырлагыз әле. Хөрмәтле тамашачылар. Әлфия апаның бер җырын башкарып китә. Мин беренче куплетын җырлыйм, сез җырлыйсыз кушаматын. Бу җырны белмәгән э, татар юктыр. Киттек. Нәрсә булды? Сез, сез җырлыйсыз, Әлфия апа кул чаба. Дөрес. Бер тапкыр ул да кул чапсын әле. Сезгә. Салават, син башлап җырла. Мин җырлыйм. Ялгыз үскән бер тынлык тирбәлә суда. Төнбоекта сине сагына, сине юксына. Күл буена килсәң иде. Молодцы! Рәхмәт. Әлфия апа, кул чап. Кул чап. Сез Сез чакмыйсыз. түгел, сез түгел. Эй, оныткан. Менә шулай шул менә, гел генә бер эш эшләгәч. Болай дип әйт, Әлфия ападан сорыйм, ничә тапкыр җырладың, күпме җыр җырладың дигәч, әлә белеп әйтте, әлә белмичә әйтте, миллион ярым диде. Ну, артыграк минемчә. Ну, бер миллионы точно бар инде. Ну, 500 мең артыграк. Ничә тапкыр баш идең халкыңа дигәч, 7 миллион ярым диде. Әллә белеп әйтте, әллә белмәде. Ну, ничек бардыр. Шуңа күрә гел халкыма баш иеп яшәдем диде. Тагын да Әлфия апаның бер җырын, кайсы җырны җырларга соң бүген халык белән дигәч, картаямыни соң йөрәк, ансыз буламыни диде. Шуңа күрә, да, кая Раяз? Раяз кил әле. Буең бар, юләрлегең бар, давай, тавышың бар. Әкрен генә сизелмичә яшьлек гомере үтә, күңелем бер дә Бергәләп әйтәче. Әлфия апа кулчак. Көтик кулчак. Кулчак. Әнә әпәт оныттым. Молодцы. Кунак озатабыз. Болай итәбез. Хөрмәтле тамашачылар. Хөрмәтле тамашачылар. Озак тотмыйбыз түтине. Ул сезгә бала чага түгел. 57 ел тап милләтебезгә хезмәт иткән 7 миллион ярым тапкыр баш игән шушы шәхескә бүген әле намаз бар, кичке намазыбыз бүген Сезнең булмады бит инде. Үтте кичке намазыгыз. Шуңа күрә кичке намазыгыз да шушы булыр. Бүген асып аягүрә шушы түтәйгә баш игез әле. Бер тапкыр булсын да. Ул бит сезгә 7 миллион тапкыр баш игән. Әлфия апа, кара, сиңа баш ия. Бөтен Казан сиңа баш ия. Намазыгыз булды, рәхмәт. Озак, озак тотмыйм, утырыгыз, без китәбез. Бу кешене озак тотырга ярамый, бу музейный экспонат. Күрдегез, җитте. Алкышлар белән озатабыз, дуслар. Карта инде, карта. Мин хәзер синең өчен карт инде, давай. Слушай, мин сиңа бер яшен таптым, яшен, әнә. Зөлфәт. Әнә, бак. Кара, яшен күргәч, микрофонга менде. Кара, менә, менә ниме? Чәй эчереп чыгам түтине. Бар, бар, бар. Яшьләрдән булмас ул. Эх, кунаклары нинди кунаклары. Менә чәйханәгә шундый кунаклар килсә, безнең чәйханәбез гөрләячәк әле. Тагын бер кунагыбыз килергә тиеш. Менә һаман да килеп җитми. Уфадан бирле килергә тиеш иде. Чәйханәбезгә кил, чәй эчеп утырырбыз, бераз чәйханәбездә кеше көлдерерсең дигән идем. Менә Казан белән Уфа арасы ерак шул. Ул да өлкән кеше инде. Әлфия ападан да өлкән ул. 60 ел сәхнәдә кеше көлдереп йөргән кеше. Менә Украинада Штипсель белән Тарапулька бар ие, ә Башкортстанда Кәтүк белән Баганай. Менә шул Баганайның Кәтүге инде ул килергә тиеш иде. Менә шушы кеше ул, күрәсезме? Башкортстанның халык, Рәсәйнең ат казанган артисты. Аның уйнаган рольләрен белсәгез, җәмәгать, нинди генә рольләр уйнамады ул үз гомерендә. Аның рольләрен инде студентлар э, пособие итеп кулланалар. Менә килергә тиеше. Ну, Килгән бит бу. Кәтүк агай, килдеңмени? Тотып торыйм әле, алып китәләр. Тотып торам, алып китәләр. Бер кисәген алып киттеләр, китереп бирмәделәр. Исәннәрмесе, ни хәлләр дим. Уф, котым очты, кеше дип торам. Кешегә ошагансың, күзлекле маймыл. Кәтүк агай, сине көтеп торам. Чәйханәче Хәбибулла мин. Исәнме, ни хәлләрең бар? Булмагай, бигрәк әйбәт. Ай Алла. Менә бу Ямбашка йомшак була, хатынның капроны. Шулаймыни? Әйе, шуны бәйләп алды. Менә иснәле, аның исе килә. Менә, мә, кит әрәм итәсең. Фу, әллә юмаган. Кулымны пычраттым. Ни хәлдә, Салават? Сау гынамы? Күрешик әле. Салават, Туктале, ни хәлдә? Салават түгел мин. Чакырдың бит. Кил, реклама ясыйбыз. Үткәрәбез юбилееңны дидең, Уфада үткәрдек инде. Кәтүк агай, мин Салават түгел. Әллә күзең күрмим әллә дим. Әйттең, һә? Күзең күрмим әллә, мин Салават түгел дим. Түгел? Әйе. Бәрәкалла. Уйди отсюда тогда. Миңа Салават! Салават, кил әле монда. Кайда? Кайда Салават? Килдем яныкаем. Кил әле, кил. Бәрәкалла. Салават! Килдем, рәхмәт яугыры чакырдың. Игелек күр, игелек күр. Эй, яныкаем, сине Уфа халкы үлә бит, ярата. Үлә. Ярты Уфа үлеп бетте инде. Син килсәң тагын терелерләр, Алла бирсә. Эй, Әнә, кырап карабыз килгәнсең бит. Әйдәсең, шул килешсең. Тактым, бу әтәйдән калган ниләр, медальләр. Мин әйтәм, туктале, солидный күренем димен. Ни хәлдә, бир әле. Аллага шөкер. Исәннәр шикелле Алла, яныкаем. Әйбәт, обо кулы, йомшак мамык кебек. Эй, үбим әле. Муа! Муа! Йоп-йомшак. Теге эшләмәгәч. Уйнап кына йөргәч, әйтәм, әллә бал буядыңмы? Фу! Әллә җене керде инде. Бала йөремә, өтеп җибәр. Сарык башы өткән кебек, килешми сиңа. Эй, туганкай, мин әле монда килгәндә, рәхмәт, яныкай. Ничек килдең, ничек килеп җиттең, кем белән килдең? Гүзәл белән килдем. Эй, Гүзәл, әйбәт, үзе бәләкәй генә, менә монысы инде. Йомшак. Эй, дурак. Газель белән килдем, газель. Нинди гүзәл ди? Газель. Мин сине мактарга торам идем, молодец шушы яшьтә дип. Ул теге бик бәләкәй икән, 12-13 кенә урын. Әй, шунда тыгызлап тутырдылар, малай, әллә утызлап кеше. Мин иң оста калдым. Танавымнан тартып чыгардылар. Бу хәзер танау түгел инде, хобот. Матур, матур, бик матур. Күзенә килешеп тора. Килешеп тора миңа, әйе, ямьсез кешегә. Ни ашаганда кашыкка төртәләр, болай ашыйм. Бү, дип. Минем ни бит болай, ни йөзем, нәрсә диләр әле, фото оныттым. Фото гинекологический. Генетичный. Әй, генетичный, генетичный. Менә карагыз әле. Таза Ярар, кеше. яныкай. Күзләр күрәме, күзләр? Ә, күз куя инде, күз. Менә шуның өчен туган. Әллә кем белән исәнләштем бит. Күз дә бетте инде. Менә бу күз пыяла, әй бит. Монысы күрергә ояла. Примерно йөрим. Монысы да колак, монысы ишетми. Ә икенчесе бөтенләй саңгырау. Аякта берсе полерта, берсе. Яра, ни, яныкаем, бар хәл җый, ни, нәрсә, офис мәле, офисыңа барып сөйләшербез түгел. Яра, яра. Якташ бит бар. Бар иде яныкаем, рәхмәт, чакыруыңа рәхмәт. Мин әзерәк сөйлим әле, ничек театральныйга барып кергәнемне, ничек артист булып, бар, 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 бар. Бар, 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 кирәк бит. Бар! Ходаем, әллә ертылды инде. Миңа кычкырырга ярамый, ул өйдә генә кычкырырга ярый. Хатынга, әй, песәйләргә. Гафу ит, Салават, шундый бөек артистка кычкырдым, яңылыш. Эй, карагыз әле. Эй, рәхмәт, Яков. Исәнмесез? Уфа халкыннан сезгә кайнар сәлам. Рәхмәт, рәхмәт. Бәхетле булыгыз, минем кебек бәхетсез булмагыз. Алла. Төтене чыкты ахыры. Уф, Алла, сөйлим әле, ничек театральныйга барып кергәнемне. Эй, сугыштан соң 46 ел, ней, э, мин буй бит бәләкәй бит инде, метр 40 кына, недоделанный. Зато баганайларым 2,20 безразмерный. Биш штук туздырдым. Чериләр. Кәтүк җеп өзелми. Шуннан ней, мин 28 нче елгы. Ни, шуннан ул вакытта сугыштан соң ФЗУга алалар. Кечерәйтеп алдым, 31 булып. Шуннан бирле киттем инде 31 булып. Юбилеемны да шулай үткәрдем Уфада, Аллага шөкер. Ни, бер кайда кереп булмый, русча белмим. Ни, авыл баласын теге татарча укыганмын, авылда сугыш заманында. Театральныйга бар диделәр. Барып керсәм, инәкәем, комиссия утыра. Тәүбә, бар да күзлек кигәннәр, ике катлы. Давай, шигырь сөйлә, диләр. Мин әйтәм, Мокамайны сөйлим дигәнем кирәкми, озын ул, кыска гынаны сөйлә, диләр. Мин әйтәм, Габдулла Тукайның кызыл, э, кыз һәм әҗә түгел, э, егет һәм кыз дигән шигыре исемә төште. Мин әйтәм, шаяру. Эй, малай, сөйләп киттем. Сөям чүмеч кеби борыныңны, җаным. Гашыйк булдым, тәмам бетте маҗалым. Җанашым, ах, иләк аузыңны бер үпсәм, Ни кайгы инде шул чакта мин җыгылып үлсәм. Абау, мәхәббәтсез лыгырдый шунда юкны. Үзеңдә үзеңдә килмәгән җир бер дә юкмы? Ачуланмасана, Гайниҗамалым. Мин сине кимсетеп әйтмәдем лә, җаным. Синең кебек чибәр кызлар сирәк бит. Хатын алгач, иләк, чүмеч кирәк бит. Сине алсам, иләкле һәм чүмечле булам ич. Акча туздырма, кирәкми. Бал да җитте, диделәр. Хәзер дә этюд эшләп күрсәт, диләр. Тәүбә, гомердә ишеткәнем юк. Утюг? Нинди утюг ди? Этюд ди. Ансын эшли алмадым. Шуннан соң ни биеп күрсәт, диләр. Эй, бию инде аны 6-7 яшьтән бии башладым. Менә 80-гә итәм, һаман биим, туктап булмый. Биимме? Давай бием! Хәзер. Эй, Җырла дигәннәре, биюдән соң җырлап буламыни инде? Ярар, җырлап тормыйм инде мин әйтәм биюдән соң. Ни, гармунда уйна диделәр. Шуннан, менә бу саратовский гармун. Мин уйныйм инде. Менә дүрт бот бәрәңге сатып алган идек. Э, Чишмәдән Уфага килеп. Хәзер уйныйм әле. Хәзер. Эй, кәтүк әйдә киттек урам буйлап. Һей! Мәшһүр Кәтүк! Ике кызы бар Әхәт абыйның. Кызларының бантигын кигән. Менә шулай инде, дуслар. Кунаклар килгән көнне хуҗа Обязательно ач кала. Самавырчы малай! Таһирҗан, чык әле, әйдә, чәй китер. Ә? Әле армиягә китәсең, нәрсә капчык күтәрдең? Эй, бик барыр им әле, алмыйлар. Алмыйлар? Е. Нәрсә күтәрдең капчык дим? Әби чәйханәгә эшкә урнашканны белгәч, чәйләр җибәргән. Чәй. Үлән чәйләремени? Үлән чәйләре җибәргән. А, кая, кая, нинди чәйләр бар соң анда? Эй, анда бик күп чәй. Әби әйтә име, менә бер чәен эчсән ди, Әйе. көчен бик каты арта ди, дәртең. Әйбәт икән, кара әле. Икенчесен эчсәң, вообще киметә ди. Бердәнбер хатыныңны да башка кешегә биреп җибәрергә можешь ди. Әйбәт түгел икән. Башкасы йөрәккә әйбәт ди. Кара әле, тагы бер чәй бар, анысы бөердәге ташны куа торган ди. О, монысы әйбәт чәй икән. Е. Кара әле, кара. Уйлап торам, Салаватның бөерендә таш юк микән? Белмим шул. Менә Альфредныкында точно бар инде. Ну, Салаватныкында булса да бриллиант таштыр инде аны. Бриллиант? Әйе, ул бит Алмаз Холдинг ювелир компаниясе белән бик дус. Әйе. Кара әле, Салаватка нинди чәй эчертербез икән соң? Белмим бит. Кара әле, Алмаз Холдинг дигән искә төште. Алмаз Холдинг бит безнең чәйханәгә көмеш чынаяк бүләк итте. Шулаймыни? Әйе, менә шуңа чәй ясап чыгарабыз. Бар, әзерли тор. Хәзер Салават килер, килеп җитәчәк. Беләсезме, ни өчен көмеш чынаяк? Көмеш чынаяктан эчсәң, ул бактерияләрне үтерә. Аннан соң кеше организмына бик тә уңай тәэсир итә. Менә Салаватка шул чынаяктан чәй эчерәчәкбез. Әнә Салават инде килеп тә җитте. Алкышлап каршылыйк әле үзен. Әзерләнеп чыгам, җырларга әзер. Кызып чыктым. Җитди кызып чыктым җырларга. Шулаймы? Салават. Әзерләнеп. Син инде безнең чәйханәнең иң олыгы кунагы, олы кунагы. Син теләсә кайсы вакытта безнең чәйханәгә кереп, теләсә нинди чәй эчә аласың. Бушка. Әйе, бушка. Рәхмәт. Һәм инде җаның теләгән җырыңны җырлый аласың. Ансы да бушка. Әйе, ансы да бушка. Рәхмәт. Җаным теләгән җырны булса, болай да идем. Җизни, Физәр Мортазин миңа шундый матур җыр язып бирде. Минем хыялым бу җырны тамашачылар иң яраткан җырлары дип кабул итерләр дип уйлыйм, мөмкин булса. Син утырып тыңла, ә мин басып җырлыйм. Рәхим ит. Очрашу эзләмә дигән. Еллар аркылы килдек кичеге Үткән сөюне искә төшереп Кабат очрашу кирәк микән Олы хисләрне уятып биргән Булып кал бары яшьлек ялгышын Күңел түрендә назын сагышын Эзләмә мине хәзер без бүтән Гомерләр үткән соң инде иргән Әйләнеп кайтмас яшьлектә үткән Тәүге сөюләр беренче үпкән Тормыш йомгагын без инде сүткән Язмышта безне башкалар көткән Булып кал бары яшьлек ялгышын Күңел түрендә назын сагышын Эзләмә мине хәзер без бүтән Гомерләр үткән соң инде иркән Булып кал бары яшьлек ялгышы Күңел түрендә назын сагышын Эзләмә мине Эзләмә мине Хәзер без бүтән Гомерләр үткән Соң инде иркән Гомерләр үткән Соң инде иркән. Мортазин. Очрашу эзләмә. Бик күп еллар буена минем белән дуслык, э, безнең Алмаз Холдинг белән дуслыгыбыз э, ныгыгына ныгый гына. Болар инде дүрт бер туган Актаныш егетләре шушы иң зур ювелир компаниясен тотып торалар Россиядә. Бу безнең татар халкының горурлыгы. Болар бик э, олыны олы итә, кечене кече итә. Ел саен бергә эшләп кайтып, әти-әнисенең хәлләрен белә торган, милләтне сөя торган кешеләр болар. Менә шушының президенты Флүн Фагимович Гумеровның быел менә бер 15 көн элек кенә 50 яшьлек юбилей булды. Мин бу җырны аңа бүләк итәм. Бу татар җанлы, акыллы, акыллы кешегә. Ул Агыйдел егете, Актаныш егете, Агыйделдә туып үскән, шуңа күрә кем Агыйдел суын эчкән, кем Агыйдел аша үткән, кем Агыйдел җырын җырлаган, җыр сезгә багышлана. Һәм аңа да Агыйдел дигән. Рәдиф Зарипов музыкасы. Нурлан Ганиев сүзләре. Агыйдел. Менә ул минем дустым. Иң итагатьле кешеләрнең берсе. Шулдыр. Агыйделне аша чыксаң, боз ярылмас микән? Үткәннәргә кайтам әле, яшьлек табылмас микән? Агыйделнең күперләре киң микән? Үтүләре яшьли сөйгән ярың белән шат гомер итүләре. Агыйделнең күперләре киң микән? Үтүләре яшьли сөйгән ярың белән шат гомер итүләре. Агыйделнең текә ярын сулары юа микән? Бу дөньяда яшәүләрдән кем генә туя икән? Агыйделнең күперләре киң микән? Үтүләре яшьли сөйгән ярың белән шат гомер итүләре. Киң микән үтүләре яшьли сөйгән ярың белән шат гомер итүләре. Агыйделнең ярларында үсә микән камышлар? Кайдан гына дәва табим йөрәктәге сагышка? Агыйделнең күперләре киң микән үтүләре? Яшьли сөйгән ярың белән шат гомер итүләре. Агыйделнең күперләре киң микән үтүләре? Яшьли сөйгән ярың белән шат гомер итүләре. Яшьли сөйгән ярың белән шат гомер итүләре. Әхил дустым бар минем. Шундый дуслык сезгә дә насыйп итсен Ходай. Чираттагы җырыбыз Фирзәр Мортазиның Әсхар Кашфуллин сүзләре язылган бик матур җыры Кызыл миләш, кара миләш. Кызыл миләш, кара миләш, җырлап үскәннәр янәш. Ник соң әле кызыл миләш Булалмый калган кәләш? Аердылар, аердылар Кызыл һәм кара миләш. Аерым-аерым елашалар, Мәңгелек булып сердәш. Аердылар, аердылар Кызыл һәм кара миләш. Аерым-аерым елашалар, Мәңгелек булып сердәш. Гел ак чәчкәдә язларын Утыралар назланып. Кызылып төшә алланып Кара миләш алланып. Аердылар, аердылар Кызыл һәм кара миләш. Аерым-аерым елашалар, Мәңгелек булып сердәш. Ә ник соң кызыл миләшнең җимешләре гел ачы? Икесенең ике төрле, ике төрле язмышы. Аердылар, аердылар Кызыл һәм кара миләш. Аерым-аерым елашалар, Мәңгелек булып сердәш. Аердылар, аердылар Кызыл һәм кара миләш. Аерым-аерым елашалар, Мәңгелек булып сердәш. Кара миләш җимешләре Әчкелтем, ләкин тәмле. Әллә мәхәббәттә микән Бу дөньяның бар яме? Кара миләш җимешләре Әчкелтем, ләкин тәмле. Әллә мәхәббәттә микән Бу дөньяның бар яме? Әллә мәхәббәттә микән Бу дөньяның бар яме? Җыр Филдәр Мортазин һәм Әсхар Кашкуллин. Дуслар турында тагын бер җыр. Дуслар булса кайгырма дигән җырда җырлаган идек. Хәзер инде дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк дигән. Сезгә яхшы дуслар, чын дуслар насыйп итсен Ходай. Дусларсыз яшәп булмый. Дусларымның иң башына Кайгы килсә сөяләм, Шатланыр минутларымда Алар белән сөенәм. Дуслар булса бу дөньяда Яшәве җиңелрәк, Тормыш яманлыклары да Күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда Яшәве җиңелрәк, Тормыш яманлыклары да Күренми кебегрәк. Дуслар белән бар шатлыгым, Бар шатлыгым, хәбәрем. Чын дусларга сөю җыры Сөю җыры сәламем. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Эй, үләм, кара чыгып киләләр. Күңелләр тынычлыгында бу матур дөньяларда Сез туганнар, сез дусларым, булыгыз яннарымда. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Эй, матурсыз! Эй, сезнең сыман картаеп булса иде. Эй, Ходай балакаем. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Сезнең белән саубуллашам, сезгә тынычлыклар телим. Бөтен Салават җыр театры артистлары һәм мәшһүр Кәтүк һәм легенда Әлфия Авзалова. Сез сау булыгыз. Үзегезне саклагыз. Хөрмәтле дуслар, мин чәйханәче буларак сезгә шуны әйтәм. Салаватның яраткан бер сүзе бар. Чәй катырак булган саен күңелләр йомшак була. Күңелләрегез йомшак булсын. Бер-берегезгә йомшак сүзләр әйтегез, дуслар. Йөрәк парәләрегез ачылсын. Җизни, карасын. Җизни, Тукта. карасын. Чәй эчегез. Дусларыгызны, туганнарыгызны чәй Җизни, эчәргә карасын. өндәгез. Әйе. Чәй ул. Җизни, карасын.